Уенны дәвам итәбез. Борынгы Грециядә Олимпия уеннары менә нинди булган икән. Элеккеме? Ул вакытта туп та уйлап тапмаган булганнардыр әле. Без мондый уеннарда җиңүче була алыр идек. Юк ла. Ышанмыйсыңмы? Сайрай! Очабыз спорт иленә бергә, телибез спортчы булырга. Тоша, кара! Безгә ерак җирләрдән атлетлар килгән. Сәлам сезгә, атлетлар. Ага, сәлам. Әйберләр кайда соң? Эх, ярыш алдыннан шөгыльләнеп алыйк әле. И, мә. Нәрсә бу? Сикергечме? Ага. Башым әйләнеп китте. Тоша, без нәрсәнедер дөрес эшләмибез кебек. Диск белән сөңге алар тибәр һәм сикерер өчен түгел. Диск белән сөңгене атлетлар ераклыкка ыргыта. Без ыргытырга теләгән идек тә, бераз шаярып алдык. Ой. Әйдә, әзерлән, йөгер! Әтен! Булдырдык! Ура! Ә сезнең спортчыларыгыз аларны ерак ыргытамы? Безнең спортчылар әллә ниләргә сәләтле. Данлыклы Милон, Диагор, Диоген төрле җиңүләре өчен бик күп җиңү таҗы алган спортчылар. Димәк, бу таҗ бездәге алтын медаль кебек. Кызганыч, без бу уеннарны күрә алмабыз. Без хәзер ярышыр хәлдә түгел. Әйе, икенче юлы. Бәлки, берничә яки 3000 елдан соң катнашырбыз. Ярар, ярар, килешәм. Борынгы чемпионнар булдыклы егетләр. Тик Олимпия уеннары дәвам итә бит. Без хәзерге уеннарның чемпионы була алабыз. Барын булдырабыз, барын остабыз. Мультсериал Шаян ТВ каналында тәрҗемә ителде.